Хайырлы иртә. Эфирда яңалыклар программасы студияда Гүлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Беребез кирәк Татарстан мөслимәләр берлеге үрнәк гаиләләрне барлый. Безнең җыр Казанда профессиональ заманча җырлар иҗат итүне максат итеп куйган иҗат лабораториясенең гала концерты булып узды. 100 елдан соң яңару. Яшелүзән районында патша заманында төзелгән тарихи объектларны төзекләндерәләр. Бүген пәнҗешәмбе көнне атмосфера фронты йогынтысында кыска вакытлы яңгырлар, яшенле яңгырлар фаразлана. Төнлә 9-14 градус, көндез 21-26 градуска кадәр дип көтелә. Татарстанда коклюш, бума ютәл авыру очраклары берничә дистә тапкырга арткан. Быелның башыннан авыруның 893 очрагы теркәлгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 50 тапкырга күбрәк дигән сүз. Мондый мәгълүматларны республиканың Роспотребнадзор оешмасы китерә. Авыручыларның 42% 7дән 14 яшькә кадәрге мәктәп укучылары. Агымдагы елда ведомство башлангычы белән 6 яшьлек 21100 баланы ревакцинацияләү планлаштырыла. Бу максатларга республика бюджетыннан 43 миллион сумнан артык акча бүленгән. Ел башыннан балалар катнашындагы 95 юл һәлакәте теркәлгән. 4 ай эчендә Татарстанда 5 бала һәлак булган һәм 100 бала яраланган. Җәен, җәяү һәм велосипедта йөрүче балалар катнашындагы юл транспорт һәлакәтләренең артуы көтелә дип белдерделәр. Узган атнада шундый 12, шулай ук балалар катнашында 30дан артык юл һәлакәтендә 2 бала үлгән һәм 36 бала тән җәрәхәтләре алган. Бу очракларның барысы да махсус утыргычлар һәм кайыш булмаудан килеп чыккан. Нәкъ менә балалар арасында юл йөрү кагыйдәләрен бозу очрагын кисәтү өчен июньнән октябрьгә кадәр Татарстанда яшел сигналга сәяхәт дигән юл хәрәкәте кагыйдәләре турындагы шигырь һәм хикәяләр конкурсы уздырыла. Гаризалар 1 июньнән кабул ителә башлый. Юлларда үзеңне имин тоту кагыйдәләрен үтәү тематикасын чагылдыручы һәм аларны үтәүне пропагандалаучы эшләр 2 номинациядә кабул ителә. Яшь җәяүленең дуслары, әкият яки фэнтези жанрында һәм мөгъҗизалы юллар номинациясендә мәктәпкәчә һәм кече яшьтәге балалар өчен проза жанрында. Һәр номинациядә жюри 3 җиңүчене билгели. Җиңүчеләрне һәм лауреатларны акчалата бүләкләр көтә. Бүләкләү октябрь ахырында булачак. Яшелүзән районының күренекле һәм тарихи объектлары 100 елдан соң игътибарга лаек. Романов күпере тулысынча төзекләндерелгән, часовня үз чиратын көтә. Язмабыз Яшелүзән районыннан. Идел елгасының уң ярында баганалы ак корылма туристларны әллә кайдан үзенә җәлеп итә, чөнки объект тарихы патша заманыннан башлана. Мавзолей һәйкәл 1914 елның язында төзелә башлый. Көзгә кадәр беренче катны кызыл кирпечтән салганнар, баганалар һәм кәрнизләр чыгарганнар. Кыңгырау манарасының икенче ярусын төзү һәм аны биек шпиль белән тәмамлау кала. Ләкин монда беренче бөтен дөнья сугышы, аннары февраль революциясе, тиздән октябрь вакыйгалары да башлана. Һәм часовня турында 100 елга якын онытыла. 2000 елларда гына аны яңадан торгызылуы башлана, ә 2011 елдан бу хакта яңадан оныталар. Хәзер аның инициатив кешеләр генә кайгырта. Бу безнең бистәнең үзенчәлеге һәм безгә килгән һәр кеше моны күрергә, бу матурлыкка карарга мөмкин. Тарих сөюче Владимир Каплин инде күп еллар часовняны саклый. Монда туристлар җәлеп итү үзәген ясарга хыяллана һәм үз көче белән музей экспонатларын җыя. Аның коллекциясендә күпер төзегәндә эшчеләр кулланган көнкүреш әйберләре, борынгы эрләгеч, табагач белән чуен, 1891 елдагы уникаль рельс, ул вакытта Яшелүзән һәм Свияжск станцияләрен тоташтырган. Узган ел часовня каршында күпер элементлары да урнаштырылган, ләкин аларга реконструкция кирәк була. У нас были фотографии хорошие. Бездә яхшы фотолар бар иде һәм без барысын да сөйләдек, балаларга да күрсәттек. Һәркемнең күңелендә без булганда җимерелмәсен өчен һичшиксез эшләргә кирәк дигән теләк туды.
Tom Sawyer Fest проект волонтерлар Татарстан рәисенең ярдәмчесе Олеся Балтусова җитәкчелегендә тарихи объектларны торгызу белән шөгыльләнә. Күпернең конструкциясе Бельгия металлыннан, аны Түбән Новгородка 20нче гасыр башында алып киләләр. Монда кисеп, өлешләп ябыштыралар, ә аннан соң Романов күпере итеп җыялар. Тимер гадәти заманча түгел. Шуңа күрә бераз газапланырга туры килә. Ләкин тикшерү күрсәткәнчә, аның ничек яхшы сакланганын үзегез дә күрәсез. Хәзер Романов күпере элементларына яңгыр да, җил дә янами. Чусов часовнясы көннән-көн җимерелә бара. Битараф булмаган кешеләр патша беседкасы меңләгән туристларга үз ишекләрен ачачак мизгелне бик көтәләр. Айгөл Гатаулина, Рузия Дәүләтшина, Александр Федоров, Татарстан яңалыклары өчен Яшел Үзән районыннан. Корбан бәйрәме ел сайын Зөлхиҗә айының 10-нчы көнендә билгеләп үтелә. Быел әлеге бәйрәм 2024 елның 16 июненә туры килә. Татар информ мәгълүмат агентлыгында Корбан бәйрәмендә саклык чараларына багышланган матбугат очрашуы узды. Татарстан башкаласында 2дән 3кә кадәр иртәнге намаз һәм Коръән укылачак. Бәйрәм вагазы 3 сәгатькә билгеләнгән. 3 тулып 30 минутта гает намазы укыйлар. Аннары махсус билгеләнгән урыннарда Корбан шалу йоласы башлана. Ул 18 июньгә кадәр дәвам итә. Корбан шалу шартлары турында Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә сөйләделәр. Корбан шалу бәйрәме намаздан соң башланып китә. Махсус урыннарда инде 3 көн дәвам итә. Шулай ук йорт куралтыларыбызда да, ишегалларыбызда да, шәхси йортлар белән торган кардәшләребез дә 3 көн дәвамында дәвам итә. Инде беренче көне Зөлхиҗәнең 10-нчы көне, ягъни 16 июнь. Һәм дә ахырдагы көннәре 11-нче, 12-нче Зөлхиҗә көннәре, ягъни безнең милади календар белән 17-се, 18-нче июньнәрдә бу көннәрдә дә Корбан чалына. Яни Казан шәһәрендә карасак, мәсәлән, кояш ваткан вакытны 20 сагать 32 минутка хәтле 18 июньдә Корбан чалу дәвам итә алачак. Теләче районында Галәветдин Зияддинов исемендәге конкурска йомгак ясалды. Озак еллар Татарстан дәүләт телевидениесендә авыл хуҗалыгы редакциясе журналисты булып эшләгән хезмәттәшебез һаман истә. Якташлары да аны горурланып искә ала. Язмабыз Теләче районыннан. Аннары сезнең инде хәзер авылларга газ кертүдә төгәлләнгән икән име. Авыл офыклары тапшыруын алып барган ветеран журналист Галәветдин Зияддинов Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясендә 40 елга якын эшләде. Аны халык бик тиз танып ала иде, чөнки ул үзе дә гел халык арасында булды. Галәветдин Зияддинов белән мине тормыш 90-нчы елларда таныштырды. Ул вакытта без аны Алик Зияддинов дип белә идек. Аның төшерү сәләте һәм аның программалары аерылып тора иде. Ул гади халыкка күп игътибар итеп эшләде үзенең программаларын. Гади халыкка игътибарлы булган Галәветдин Зияддинов үзе дә авыл малае. Галәв авырлыкта үсте ул. Азанга киткәчтәген урыннарда куны йөргән инде ул. Квартира булмыйса укырга даган бик авырдан кергән кеше булды шул. Яшем дигән кеше була, ишмәгәч, юлдан чыкмагач, әйбәт булды Галәв. Зәки апа авылдашы аның әйткәндә Галәв абыйны искә алып яшь журналист конкурсы оештыруларына сөенеп туя алмый. Урынга лаек булган Адилә Шигабиеваны. Галәветдин Зияддинов истәлегенә багышланган конкурста җиңүчеләргә бүләк тапшыручы журналист Рәзин Нуруллин озак еллар хезмәттәше белән аралашып эшләгән. Өстәвенә остазыбыз хезмәттәшебезне искә алу Татарстан дәүләт телевидениесенең Теләче информ мәгълүмат үзәге белән бергә оештырган чарасы. Теләче информ мәгълүмат үзәге Татарстан Республикасының телерадиокомпаниясе белән берлектә икенче тапкыр яшь журналист район конкурсын уздырып. Чарабызның төп максаты үткәннәрне барлау, талантлы яшьләребезне алга таба да журналистик өлкәсендә күрү. Хәерле сәгатьтә башланган конкурс дәвамлы булырга ошаган. Икенче дәрәҗә диплом иясе Фәнзия Балтач районыннан. Димәк, конкурс район белән генә шикләнми. Журналистика миңа балачактан ук бик якын. Мин шигырьләр язарга яратам. Төрле хикәяләр, прозалар, интервью да миңа кызык була башлады.
Галәветдин Зияддинов та интервьюга хирыс иде. Ул интервью алмаган терлекче, сыер савучы калмагандыр мөгаен. Хәтта исемнәрен дә белә иде дип искә алды кичәдә катнашучылар. Мөршидә Җиһан Искәндәр Тимонов, Татарстан яңалыклары, махсус Ләши районыннан. Татарстан диния нәзәрәтендә озак еллар бер-берсенә терәк булып яшәгән һәм күп балалы гаиләләр катнашында тантаналы чара узды. Бәхетле гаиләләр белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан аралашып кайтты. Әйе, тату гаилә, бәхетле гаилә дип юкка гына әйтмиләр. Бер-берен хөрмәт итеп, кадерен белеп яшәгән чакта гына гаилә тату һәм бөтен була. Татарстанның мөслимәләр берлеге бәхетле гаиләләр исемлеген барлады. Аларның үрнәген күрсәтәсе килә. Аларның үрнәгендә яшь буын яшәргә өйрәнсен өчен менә шушы уй фикерне җиткерәсебез килә. Шулай ук мөселман гаиләләрендә күп балалы гаиләләр бар. Менә күп балалык ул Аллаһ Субханала ва Тәала тарафыннан зур бәхет. Үз чыгышын Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллинның сәламләрен җиткереп башлаган Илфар хәзрәт мәҗлес түрендәге кунакларга гаилә кыйммәтләренең асылын чагылдырган үгет нәсихәтләрен сөйләде. Хәзерге тотыксыз вазгыятьтә яшәгәндә гаилә институты бик әһәмияткә ия. Чөнки үзегез күреп торасыз, бар шундый илләр шушы гаилә мөнәсәбәтләрен, гаилә институтын юкка чыгарга маташалар, омтылалар. Әмма бөек Раббыбыз Аллаһ Тәала Куръани Кәримдә әйтте, без ир белән хатын юктан бар кылдык, куышып, кавышып яшәсеннәр өчен, бер-берсендә тынычлык табып, Аллаһ ризалыгы өчен сөешеп, бер-берсен хөрмәт итеп яшәсеннәр өчен дип бөек Раббыбыз Аллаһ Тәала үзе әйткән. Шуңа күрә хәзерге бүгенге көндә узган шушы күркәм чара ул безне алмаштыручы киләсе буынга әлбәттә зур гыйбрәт һәм дәрес булып тора. Һәм менә мондый чаралар әлбәттә күбрәк булса иде безнең тормышыбызда. Гаилә ныклыгына бары тик ярату, җаваплылык һәм зур сабырлык аша гына ирешелә дип уртаклашты 50 елдан артык бергә яшәүче парлар. Гаилә төзүгә инелеп, иреннең бурычын үтәргә булышырга кирәк. Бар нәрсә дә бит гаиләдән башлана. Юкка гына безнең халык ясында ни күрсә очканда шул булыр дип әйтмәгән. Мөслимәләр оешмасы бик актив эшли. Бөтен Россиянең бөтен төбәкләрендә дә Мөслимәләр оешмасының актив лидерлары бар. Алар менә безнең бит инде татар халкының ике канаты бар. Берсе туган тел, татар теле, берсе аның дин. Бәхетле гаилә чарасына килгәндә үк 50 ел бергә яшәүче гаиләләрне уйлап бик гаҗәпләндем. Баксаң, үземнең дә гаилә корып яшәвемә 46 ел икән дип уртаклашты Зилә Валиева. Ел азагындамы, ел үткәчме, без инде шушы бәхетле гаиләләр мисалларын ниндидер бәхетле гаилә китабына да булдырып чыгарырга тиешбез. Бәлки ул интернет форматында булыр. Ләкин мин уйлыйм, алар бик зур тәҗрибә шундый орлыклары. Бәхетле гаиләләрне котлау тантанасында катнашкан Иран Республикасының Казандагы генераль консулының хәләл җифете исламда гаилә кыйммәтләренең әһәмиятен искәртте. Пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәлам әйтте: "Сезнең арагызда иң яхшысы шул, кем иренә һәм үз гаиләсенә карата иң яхшы мөгамәләдә." Рухия һәм Нури Әхмәт Биктаһировларның гаилә стажы 52 ел. Мен үземнең тормыш иптәшемә бик канәгать. Ул мине дингә бастырды. Аның аркасында мин хәзер намазлы, Аллаһка шөкер. Гаилә булгаштан, бергә торгаштан ир белән хатын бит инде ул ике гаиләдә үскән кешеләр бер-береңә ияләшергә дә кирәк. Ул үз сүзен әйтәсе килә, син үзеңнекен әйтәсе килә. Шулай булганда да менә әбиемнең сүзләре исемдә, иелгән башны кылыч кисмәс дигән. Ул шушы сүзләр һаман да минем колагымда яңгырап торгандыр инде. Шуңа күрә һәр вакытта да ничек кенә булса да аны сабырлык белән ярар узар дип уздырып җибәрергә тырышадыр инде. Татарстанда яшәүче бәхетле гаиләләр әлеге чарада катнашучылар белән генә чикләнми билгеле. Гомумән һәр кемгә, һәр гаиләгә бәхетле булып яшәргә язсын. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта язучы, яңа исем проектының кураторы Гөлүсә Закирова. Әңгәмәне Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Гөлүсә ханым.
Хәерле көн. Яңа исем проектының барлыкка килү тарихы турында кыскача таныштырып китсәк ди тамашачыларыбызны. Яңа исем проекты безнең инде ул 2нче ел дәвам итә. Узган ел без аны башлап җибәргән идек. Идел журналы каршында нәрсә дигән сүз? Ул инде безнең әдәбиятка килә торган яшь каләмдәшләребезне аларга җитәкләп, олы мәйданга кертеп җибәрү өчен мөмкинлек дигән сүз. Ул инде безнең яшь категориясе без аның алдык 14 яшьтән 35 яшькәчә дип шартлы рәвештә әлбәттә. Менә шушы яшьтәге башлап язучылар белән эшләү, остаз белән эшләү дигән сүз. Элек менә бу проектның эшләрен совет заманында дип әйтгәндә, элегрәк заманда һәр редакция балалар газеталары, журналлары үзләренә ала торганнар. Шуңа күрә Яшьлегенче Сабантуй газетасында, Ялкын журналында һәм Идел журналында басылып, алар исемнәрен булдырдылар. Шулай барлыкка киләдер. Менә бу үзенә күрә бер институт ролен үтәдер. Вазгыять үзгәрде шикелле хәзерме? Әйе, хәзер әдәби мәктәпләр дә юк, институтлар да юк, татар телендә языр өчен балаларның менә шул татар теле укытучыларына гына шикләнеп, аларга гына йөкләнеп кала шикелле күпмедер дәрәҗәдә. Вазгыятькә карасаң, инде анда да бик мактанырлык түгел хәлләр дип әйтсәм, дөрес булыр. Заманча инде. Заманча, заманча, ләкин безнең язучыларыбыз бар, алар инде дөнья әдәбияты белән дә таныштыра, нон-фикшн, башкасы, шул безгә хәзер әдәбиятка менә шул яңа жанрда рус телендә китаплар укыла бит инде, татар телендә дә шул ук әсәрләрне җиткерү мөмкинлеге яшьләр аларны белә, тәртибен белә, менә шул өйрәтү өчен дип әйтер идем инде. Әдәбият дөньясына тартып кертү үзенчә, әйеме? Әйе, газета журналларының инде мәсьәләгә азмы-күпме үзгәрә. Күбесе бит инде социаль шелтәләргә дә чыкты, күбесе хәзер электрон вариантта да эшләнә. Элекке кебек хат язып җибәрү эшләре безнең менә үзебездә хәтерлибез. Илдар Абуюзеевләр Сабантуйдан хат язып, менә әйдә яз әле син дигән дигән әйберләр, алар хәзер менә хат язу гомумән юк. Шуңа күрә инде без аларны берәмтекләп, җыеп, мин мәсәлән социаль шелтәләрдә аларның һәркайсы белән күбесе белән аралашам. Аларның инде ни өчен социаль шелтәләрдә дим, чөнки күбесе әсәрләрне бастыралар да, менә шул куялар үзләренең сәхифәләренә, шунда килгән лайкларга риза булып кына әдәби эшчәнлеген дәвам итәләр. Ләкин бит әле анда журналларга бирсәң, мәсәлән, мөхәррирләр аны төзәтәләр, үзгәртәләр. Әле кайсы берсе риза да түгел. Мин бит инде мәсәлән 1000 лайк җыйдым, димәк мине яраталар, сез мине мәсьәләләремә дигән шикелле әйбердә булырга мөмкин. Әдәби әсәрләрнең язуның үзенең таләпләре дә бар. Аларны да менә белергә кирәк. Шуңа күрә инде без монда остаз беләшләрне күз алдында тоттык дидем. Безнең остазлар былтыр 4 иде, алар инде исемнәрендә әйтеп китсәм, Ләбиб Лерон, безнең Мираж журналы баш мөхәррире, Казан утлары баш мөхәррире Рөстәм Галиуллин, Ландыш Әбударов, шулай Казан утларында эшли җавап сәркәти булып, Лилия Гыйбадуллина Мәйдан журналыннан ул чаллы төбәген үзенә ала. Һәм быел безгә менә Татарстан китап нәшриятыннан кушылды инде Галимҗан Гыйльманов белән Рифат Сәлах. Менә шушы остазлар әлбәттә алар берничә номинациядә безнең шигърият номинациясе бар һәм инде проза. Шуңа күрә безнең катнашырга теләк белдергән яшьләребез, алар инде шунда үзенең кайсы номинациядә эшләргә теләгәннәрен әйтәләр һәм шул рәвешле без инде аларга стезны белгелибез. Остаз белән эшләү 24 сәгать дәвамында дәвам итә. Ни өчен шулай дип әйтәм? Чөнки безнең былтыргы тәҗрибә буенча мессенджерларда төркемнәр оештырыла һәм шунда биремнәр бирелә. Остаз белән гел эшләү. Анда инде тәрҗемә тәҗрибәсе дә бар. Алар төнне Илһам бит төнне килә торган гадәте бар. Алар киләләр, алар шундый язалар. Мин һәрбер төркемдә үзем шәхсән тордым, үземә дә бик күп кенә тәҗрибә алдым. Алар белән эшләдем, иҗатта ителде алар белән берлектә һәм әлеге проектның нәтиҗәсе ул инде ел ахырына бер яңа әсәр тәкъдим итү. Гөлза ханым, кемнәр килә? Нинди яшьләр килә? Нинди проблемалар күтәрәләр дигән сорау урынлымы бу очракта, ничегрәк? Монда ничек дип әйтик, ирекле безнең һәр кайсыда, ләкин остаз аларны тиешле бер темага юнәлтеп җибәрә. Менә бүген бер тема бирелә, әйтик, шул тема белән алар эшлиләр, нәрсәдер темага рифмалар ясап карарга мөмкиннәр. Яңгыр ява темасына анда күңелсез иттереп язырга мөмкин, күңелле иттереп язырга мөмкин. Башта берничә дәрес буе алар аңлыйлар кайсы юнәлештә аларга эшләргә, кайсы темага уңайлырак икәнен. Бәлки тарихи жанрда эшләргә җайлырак булыр. Үзләренең сукмакларын сайлар булса. Сукмаклар сайланганнан соң инде бер дигән әдәби әсәр тудырыла. Һәм ел азагында без әлбәттә олы сәхнәдә аларның әсәрләреннән артистлар катнашында перформанс тәкъдим итәчәкбез.
былтыр менә шундай тәҗрибә булды. Майдан чыгында без матур гына шундый тамаша куйдык. Әле башлап язучыларның әсәрләрен олы сәхнәдән яңгырату бик күңелле. Үзе бер дәрәҗә һәм бик матур яңгырый. Үзең яңгыраш кара мен шулай да яза алам микән. Нәкъ менә шундый әйбер уйнала. Быел инде әлеге проектны киңәйтеп җибәрдек. Хәзер инде аларның әсәрләрен без китап итеп бастыруда күзаллана. Шуңа күрә әлеге проект ул безнең Татмедиа акционерлык җәмгыяте, Татарстан язучылар берлеге һәм инде Татарстан китап нәшрияты белән берлектә эшләнгән зур проект дип тәкъдим итәр идем. Субханалла, матур эшләр, алга таба да шулай барсын, яңа исемнәр һәм куантырсыннар, татар әдәбияты яңа исемнәргә байсын дип әйтергә генә кала. Быел тагын бер бик кызык ягы бар, ул инде Казанлылар журналы белән берлектә эшләнә. Шуңа күрә әле ул китап бастырып чыгару эш кенә кешегә тиешәк. Инде яхшы язылган әсәрләр Казанлыларында басылып чыгачак һәм шулай ук Татарстан китап нәшрияты әзерләгән җыентыкка да керәчәк. Шуңа күрә эшләргә һәм матур итеп әдәбиятта үзенең исемен ишеттерерлек мөмкинлекне файдаланырга гына кирәк. Рәхмәт, шулай булсын. Яңа исемнәр көтеп калабыз, яңа китаплар көтеп калабыз. Исәнлектә күрешик. Рәхмәт. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе концертлар залында Калеп яңа буын җыены 2нче безнең җыр иҗат лабораториясенең гала концерты булып узды. Кичәне Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Проектның максаты сәнгатьнең төрле өлкәләрендә эшләүче яшьләргә уртак иҗади мөхит булдыру, шагыйрь, композитор һәм җырчыларны үзара таныштыру, яңа әсәрләр иҗат итү һәм милли җыр фондын тулыландыру тора. Бер яклап проектта ирек бар, алар нәрсә теләсә шуны яза, ләкин без быел хәтта аларның соравы буенча шартларны үзгәрттек, жанрларны билгеләдек, шубага аша һәм инде җырның темасын. Ягъни иректән ирексезлеккә киттеләр диергә дә мөмкин безнең иҗатчыларны. Шул ук вакытта бездә яшьләр дә бар. Яшь шагыйрьләр, яшь композиторлар, яшь җырчылар. Ягъни инде теге таныш дисәк тә, инде менә хәзер яңа иҗатчылар барлыкка килгәч, яңа тандемнар да барлыкка килде. Безнең җыр иҗат лабораториясендә бары тик профессиональ композиторлар, шагыйрьләр һәм башкаручылар катнаша ала. Анда тәҗрибәләр үткәреп була. Иҗат лабораториясе катнашучыларга команда буларак эшләргә мөмкинлек бирә. Иҗатташ дуслар туа. Без аларны менә шулай профессиональ яктан тупладык. Ни өчен дигәндә, эш барышында без аларның профессиональлеге партитура язуда, хоргамы, оркестргамы, көй язылышында профессиональ дәрәҗәдә булыр өчен без менә шундый иҗатчыларны сайладык. Яңа сулыш Рәул. Ул халыкның безнең гади тамашачының гади булмаган зәвыклы җырлар, зәвыклы продукция тәкъдим итү. Элек без филармониядә эшләгәндә бар иде худруклар, кем утверждать итәләр иде яңа җырларны, җырчыларга бирәләр иде ул җырларны, ничек барамы, юкмы, текст дигән әйбергә күп игътибар бирәләр иде. Менә шушы проект, ул шул хәтлек шәп, менә яңа җырчылар өчен, яңа композиторлар өчен ул бик кирәкле эш минемчә. Теге җыр иҗатында. Ул әзрәк, ничек әйтим инде, дөрес юлны күрсәтеп бара. Безнең җыр иҗат лабораториясе Калеп җыены тарафыннан Казан мэриясе һәм Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән уздырыла. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз.